Как кышкыра урманында яз килгәч, җир яшәргәч кырларда гөл үзгәч, чүт-чүт итеп тирәкләрдә сандугач сайрый, сайрый. Шул чагында йөрәкләрдә яңадан айный. Шулай кәкүк тавышын ишетәсеңме урманда, көнече булганда, шул чаклы кемне сагынап узган хәсрәте бик яман, өзгәләр ул тамам зарлана бичарай. Ул да шул мескенекәй сагынадыр кышкаен, җан өзгеч дускаен, җан үзгәч дускаен, дускаен. Кәкүк тавышы моңлы диеп, яман зулама дустым. Моңлан дип, аңа мин үзем куштым. Их, моңлан кәкүгем урманда. Кәкүк тавышын бигрәк матур тыңларга, ку-ку, ку-ку, ку-ку. Кәкүкләрне моңлатырла, мәхәббәтем бар сиңа. Тыңла иркәм гөлегенәм, кәкүк тавышын бер генә.